Мәктәптәргә спорт көрәше. Ошу программа буенча Күгәрсен мәктәбендә заманса яһазландырылган милли көрәш залы асылды. Матур тантана республика көне алдыннан булып узды. Сарала район башлыгы, мәртәбәле кунактар катнашты. Ошы спортзал барыгызга ла еңеүләр алып килгән, тырышып укырга кирәк, тырышып көрәшәгез. Алда көндә барлык теләкләрегез булыр. Вакыты менә күрдегез бит, 600 мең тренерларга бирелә. Һез ошоны бетереп, спортивный школага, или училищега, или институтка барып, матур итеп укып кайтагыз. Кайтуылга менә хөкүмәт акча бирә бит. Шуңа сезгә тырышып, матур итеп спорт менән шөгыльләнергә кирәк. Сара онлайн режимда республика башлыгы, шулай ук ошондай зал асылган башка мәктәптәр менән бәйләнештән башланып китте. Артабан сакырылган кунактарга һүз бирелде. Без ул вакытта барсыбызга каверда күрү түгел, уйламай да инек ул вакытта. Белмәй да инек ул вакытта. Без инде шунда үдәбез йепме, нисектер ердә көрәшеп, шулай дип үстек. Менә мин спортмастер дәрәҗәсенә җиттем. Вот, көрәш буенча Башкортстан чемпионы, шуга мин менә ошо көрәш, именно көрәш классы асканысы мин бик шатмын. Бүгінгі көндә бында бөтәһе 300-гә якын бала шөгыльләнә. Милли көрәш серләренә уларны Айрат Шәрипов өйрәтә. Әйткәндәй, тәҗрибәле тренерның тәрбияләнүчеләре арасында районда гына түгел, хатта республика кимәлендә узган ярыштарда призлы урындар яулаучылар бар.